İzleyenler misiniz, sağlar mısınız? Soçi'de şunday bir kızık yer taptım. Мен Совет çorundan қалған архитектура ол бары бір нәрсеге дейсең де, біріншіден ушул кара масштаблы болған. Ол шын мәгънәсендә сәнгать әсәре булган. Менә карагыз, шушындый матур җирдәйме? Хәзер һәрберсен аерым күрсәтәм. Менә нинди кызык фонтан эшләнгән һәм хәзер менә ниндирәк ул ташландык хәлдә. Менә башта күрсәтик, әйтик, менә бу бер йолдызны, әйме? Менә нинди матур йолдыз, ул эшләнгән булган мозаика рәвешендә. Алга таба барабыз. Менә монда күрәсезме, шулай бик матур төрле ташлар белән ташланган. Менә монда балыклар бар. Карагыз, менә бу балык. Менә башы, гәүдәсе. Менә монда да балыкның нинди генә юк. Менә тегендә аста да кичкенә бер балык. Менә. Һәм мондый балыклар монда гомумән бик күп. Менә шушы балыклар, күрәсезме, төрлесе төрле хәлдә. Менә моның маңгаеннан бүтән таш куелып төшкән. Аның каравы менә гәүдәсендә һәм сыртында ташлар бар әле. Менә нинди бар. Күрәсезме, әнә теге башта алар дөньясы. Менә дөнья кадәр. Һәм мин кызганыч әйтәм бит. Бу шул бер эшләгәннәр дә. Yani anda karagız, su içinde de var balıklar. Bu da bir kızgıyım. Sapsarı gövdeli. Kuyruğu kızıl tüste. Менә нинди балык бар. Менә моның бөтенләй башы. Башы да җимерелгән. Сыртындагы ташлар да куелып төшкән. Менә монда тагын бер йолдыз бар. Йолдыз монсы. Менә бу балыкка бер нәрсә дә калмаган диярлек. Кызганыч. Менә гел мозаикадан эшләнгән. Монсы да бик кызык кына бер балык, яшел күзле. Кызганыч. Менә Сочида, Кырымда булсынмы, менә шушындай техникада эшләнгән, ягъни төсле мозаика белән уеп ясалган әсәрләр, менә картиналар, зур паннолар, алар бик күп, ләкин алар барысы да диярлек ташландык хәлдә һәм элекеге шордан калган техника белән эшләнгән менә шушындай балыклар, менә шушындай хәлдә инде. Кемдер менә шулай куелып беткән, менә яртылаш калган ташлары. Менә монысында куйрыгы. Күрәсезме? Куйрыгы юк. Бик күңелсез һәм кызганыч мондай манзараны күрү. Чөнки менә күз алдыбызда матурлык югала. Югыйсә бит инде белмим, акча ягыннан никадәр чыгымлыдыр инде бу эшләрне торгызу. Торгызу бик кирәк. Ул кемдер әйтер, болай итеп торгызу, ул Совет чорына кайту, искелек калдыгына, искелеккә ябышып ятасыз дип. Минемчә, бу гомумән матур әйбернең аның срогы юктыр ул, әйме? Менә Совет чорында төзелгән булсынмы, революцияга кадәрме, әгәр дә ул матур икән, димәк ул матур. Әгәр дә ул матур түгел икән, ул башта ук матур түгел, һәм вакыт үткәннән соң да ул берничек тә матурга әйләнә алмый. Шул кадәр матурсыз булып кала торгандыр. Минем фикерем шулай. Сез гомумән ничек уйлыйсыз? Менә ул Совет чорыннан калган архитектура әсәрләрен ул торгызырга кирәкме? Әллә ул шул килеш тарихта гына калырга тиешме?